Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Узган төндә Казанда коточкыч юл хәрәкәте булды. Танк урамында машина баганага килеп бәрелеп, 2 пассажиры шунда ук үлде. Тагын икесе авыр хәлдә хастаханәгә озатыла. Тәүлек дәвамында аларның гомерен саклап калу өчен РКБ табиблары көрәшә. Әмма икенче егетнең дә гомере өзелә. Алар машинада дүртәү булган. Барсы да яшьләр, 17-дән 21 яшькә кадәргеләр. 14нче модельле Лада шул кадәр көч белән килеп бәрелә ки, багана машина уртасында кала. Егет-кызларны салоннан чыгару өчен коткаручыларга тимерне кисергә туры килә. Ни өчен шундый хәл килеп чыккан? Фаҗиганың сәбәпләре турында Гөлнур Сайфетдинова. Бу урында хәлакәт булуы турында машинадан калган тәрәзә пыялалары гына искә төшерә алдагысы бөтенләй чәрдәкләнеп беткән авария кичә төнге 11ләр тирәсендә була. Баганага бәрелүдән машина икегә аерылган дияргә була. Автомобильнең Рихард Зорга урамыннан танк биҗрасына таба төшүе була. Салонда 4 кеше. Кызганычка 19 яшьлек йөртүчесе һәм аның 21 яшьлек пассажиры өчен бу соңгы тукталыш булган. Алар авария урынында ук үлә. Һәлак булган пассажир кызның әнисе фаҗига урынына озак тормастан килеп җитә. Тагын 2 пассажир, 17 яшьлек кыз белән 19 яшьлек егет җитди җәрәхәтләр алган. Ашыгыш ярдәм килгәнче туктаган машиналардагы кешеләр ярдәм итә башлый. Алар хәлләренең авыр булуын әйтә. Другие ребята начинают останавливаться, помогать там вскрывать багажник, дверь вскрывать, получается. С девочкой мы общались, чтобы нормально все с ней было. Она в сознании была, парень был без сознания. Егет белән кызны республика клиник хастаханәсенә илтәләр, хәлләре авыр дип бәяләнә. Бүген төштән соң икенче егетнең дә гомере өзелә. Егетнең хәле бик авыр иде. Аны китерүгә ИВЛ аппаратына тоташтырдык. Кызганыч, каты җәрәхәтләнгән, гомерен саклап калып булмады. Кызның хәле авыр, реанимациядә. ЮХИДИ идарәсендә хәлакәткә китергән төп сәбәпне атадылар. Автомобиль югары тизлектә хәрәкәт иткән. 22 часа 31 минуту 19-летний. Төнге 11нче яртыда ВАЗ автомобилен йөртүче 19 яшьлек егет Мәүлетов урамыннан танк урамына таба хәрәкәт итә. Тизлеге зур була. Башта юл читендәге баржурга килеп бәрелә, аннан ут баганасына. Стоп освещение. Инспекторлар әйтүенчә, машина йөртүче егет борылышта идарәне югалта. Башта юлның сул ягындагы бордюрга менә, аннан автомобильне юлның уң ягына алып ыргыта. Анда багана була. ЮХИДИда белдерүләренчә, егет аек булган. Машина йөртү таныклыгы алганга 1 елда 2 ай. Шул вакыт эчендә 21 тапкыр административ җаваплылыкка тартылган. Госавтоинспекция обращается к водителю. Дәүләт автоинспекциясе сезне тагын бер тапкыр кисәтә. Үз-үзеңә артык ышану, иминлек кагыйдәләрен үтәмәү, әйләнә-тирәдәгеләр турында уйламау зур фаҗигага китерергә мөмкин. Кагыйдәләрне үтәү юлдагы иминлекнең нигезе икәнен онытмагыз. Хәлакәт урында инспекторлар тормоз изен тапмый, димәк ул баганага тизлекне киметмичә дә килеп кергән. Фаҗигада гомере өзелгәннәрне иртәгә җирләячәкләр. Гөлнур Сайфетдинова, Константин Бушуев, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Татарстанда бик җылы булачак, синоптиклар температура плюс 16 градуска җитәчәк дип фаразлый. Көннәрнең бик тиз җылынуы республикада язгы ташуны ашыктыра. Узган атнада түбәнлектәге күперләр үстенә су чыкса, бүгеннән районнарда авылларга су керә башлады. Менә бу кадрларда Койбыш районының Борундык авылында шәхси хуҗалыклар, Карсу участокларга килеп җиткән. Лаеш районының Кышкытау авылындагы юл су эчендә. Теләче районының Екатериновка авылында юл су астында калган, монда мишә ташырга җыена. Хәлнең иң катлаулысы Питрәч районындадыр мөгаен. Күйек авылында укучы балаларга мәктәпкә бару кыенлашкан, чөнки уку йортына илтә торган юлны су баскан. Йөзеп тә чыгарлык түгел. Мәктәп сораган идек, бүләккә диңгез ясап бирделәр ди җирле халык. Санап китсәң, күйеклеләрнең ничәнче киенеше икән инде бу. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Добро пожаловать на курорт Куйковское море. Шишенеп, башка эшләпә киеп, тәнгә крем сөртеп, алар Күйек диңгезе яр буена ашыган. Башта беренче карашка чыннан да берәр курортта дип уйларга мөмкин. Тик җиргә тиз төшерәләр. Әйтик, узып баручы машиналар. Фәрхәт Йосыпов күрше урамнан, анда юл начар булганга, әлеге асфальт юлдан йөри. Без калып торабыз Древней Грециядә инде. Каян килеп чыккан, менә бу искусственно эшләнгән, наверное, мин думаю. Монда су агызга урыны юк. Бу не рассчитано все, монда бетне. Менә карыжы рашып ясамаганнар. Кайберләре машинасы белән шунда ук ясалма күл уртасында туктап кала. Икенчеләре бер яктан икенче якка чыгуын чыга да, тик югалтуларсыз булмыйм. Машина номерларын дулкыннар йота. Дустым янына килгән идем, ул номерын югалтып калдырган. Шуның өчен аны килеп аласы булды. Ул күлнең тегәгендә яши да 9 кварталда. Хәзер нишлисез?
яңа номерлар аларга гайга барабыз. Бу юл лицейга илтә булып чыкты. Башта мәктәпсез һәм юлсызлыктан интектек, хәзер алары бар яңа проблемады җирле халык. Проблема безнең то, что без не можем бер кая барырга, кибеткә дә барырга не можем, бер нәрсә алырга да не можем. Җәяүлеләр өчен салынган тротуардан өметләрен үзеп, җирле халык янәшәдә генә үзенә сукмак булдырган, аның күпмедер өлеше таштан, кайсыдыр өлешләре тактадан гыйбарәт һәм күлнең бер ярыннан икенче ярына кадәр чыгу каршылыклар полосасын узуга тиң. Шулайрак, кайберәүләр шушы хәлдән табыш эзли. Җәяү чыга алмаучыларны бер ярдан икенче ярга йөртүче таксистлар табылган. Районда аңлатуларынча бу урынга җыела торган су узган елларда янәшәдәге йырымга аккан. Былтыр чыкыр урынына мәктәп салалар. Күрәсең, су агырга юл калмый. Тик ни өчен мәктәп төзегәндә су юлын саласын беркем дә уйламаган. Ни сәбәпле су җыеласын белә торып, юл монда салынган. Проблема хакында беләбез. Мәктәп бинасы төзелгәнчегә кадәр ул урынга су шаклый күпләп җыелмый иде, шуңа былтыр юл салганда исәпкә алынмаган. Кичә помпалар ярдәменә суны бераз суыртканнар. Мәктәп укучыларының әти-әниләренә WhatsApp аша хәбәр ителде. Укырга әйләнгеч юллардан барырга киңәш ителә. Укучыларны суның бер ягыннан икенчесенә автобус йөртә. Бүген район хакимиятендә әлеге мәсьәлә буенча оператив утырыш уза диделәр безгә. Бәлки шуннан соң чара күрелер. Теге кырыйдан агып безгә кирәк хәзер. Су басу турындагы хәбәрләр бүген районнардан килә тора. Менә Тукай районының Колмаш авылы Гыйльфановлар хуҗалыгына су кергән. Бәхеткә йортларын күтәрткән булганнар. Авылга су өч яктан ага. Быел кар күп булганлыктан моңа кадәр барып җитә алмаган участокларга да кергән. Әнә тегеннән кырдан талый су ага да. Ондалар каналда казып карадылар. Без аларга предложение ясадык, тегеннән казып, моннан 5 орттан җибәрергә безнең поселокны. Проблема һаман решается. Елда шушы хәл. Су баса, ике күршебезне вообще ныгытып баса инде, менә истән төшә су. Былтыр су күп кергән җирдән канал казыткан идек. Быел бүтән юнәлештә су керде, шуңа күрә икенче урамнарны да урнашкан йортларны су әзрәк ишегалларына керде. Шуңа күрә без халык белән эшне алып барабыз. Юллар ясаган вакытта канаулар калдырырга кирәк, турбалар салырга кирәк. Басудан төшә су. Гомумән ул басудан төшә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында әйтүләренчә, Татарстанда 200ләп торак пунктка су басу куркынычы яный. МЧСның кризислы хәлләр үзәгенә елгалардагы су биеклеге турындагы мәгълүмат тәүлек әйләнәсе килеп тора. 112 хезмәт аша көн сайын 30лап мөрәҗәгать алалар. От населения о возможном или о подтоплении. Халык я инде су баскан һәм су басу куркынычы янаган очраклар турында хәбәр итә. Моңа юллар да, йорт яны хуҗалыклары да керә. Һәр мөрәҗәгать буенча урынга янгын сөндерү коткару хезмәткәрләре чыга. Бүген коткаручыларның төп бурычы гадәттән тыш хәлне кисәтү. Идел яны, Буа, Апас, Югарыслан, Яшелүзән районнарында гидрология вәзгыяте аеруча игътибар үзәгендә. Куйбышев сусаклагычында исә су биеклеге соңгы тәүлектә 36 сантиметрга күтәрелгән. Әлегә бу куркыныч күрсәткеч түгел. Питрәч һәм Тукай районнарыннан Ранеп Драхманова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Түбән Кама халкы тротуар, җир асты кичүләрен, ишек алларын су басуга зарлана, кайдадыр су подъездларга үтеп керә икән. Әлеге проблеманы хәл итү юллары турында бүген шәһәр мэриясендә сөйләштеләр. Башкарма комитет җитәкчесе Рамил Муллин билгеләп үткәнчә, яңгыр сулары агу юллары иске технология буенча төзелгән. Шуңа да җыелган су тулысынча агып китми. Шәһәрдә яңа микрорайоннар барлыкка килә, шуңа мәсьәлә тагын да катлаулана. Рамил Муллин яңгыр сулары агу юлларын тикшереп чыгарга һәм яңаларын төзү турында уйларга кушты. Су баскан автомобиль юлларында хәрәкәтне чикләргә кирәклеген әйтте. Бу атнада белгечләрне чакырып, яңгыр сулары кыйларының булганнарын карап һәм чистартып чыгарга кирәк. Шулай ук яңаларның да проектын эшләргә. Су күп, бу сорауны кичекмәстән хәл итү шарт. Россия герояның портреты 10 катлы йорт биеклегеннән күренеп торачак. Башкаланың икенче хәрби шәһәрчегендә якташыбыз Домир Исламов сурәтен стенага төшерделәр. Ул март айында Украинадагы хәрби операциядә һәлак булган иде. Урыны юкка гына монда сайланмаган әлеге йорт Домир укыган училище янәшәсендә. Портретны рәссам Озат Алиев ясаган. Ул мине бу иҗатка Домирның батырлыгы илһамландырды ди.
Сурәт ясау идеясын танк училищесы җитәкчелеге тәкъдим иткән. Рәссам бик теләп риза була. Дамирның батырлыгы мине илһамландырды, ди Азат Алиев. Пример для учащихся. Ул үсеп килүче яшь буын өчен үрнәк булып тора. Дамир кебек батырлар иптәшләре артына яшеренмиләр, ә һәрчак алгы сафта булалар. Хотелось показать героизм и мужество. Муралны ясау өчен берничә көн кирәк булган аның зурлыгы 13-28 метр. Россия герое ерактан ук күренеп тора. Әлеге йорт яшәүчеләр өчен бу зур горурлык. Приятно, что выбрали наш дом. Безнең йортны сайлаулары куандыра, бу бик мөһим. Батырлык онытылырга тиеш түгел. Өлкәннәр дә, балалар да аңа карап горурлансыннар, хәтерләсеннәр. Это очень важно, потому что это память, чтобы никто и ничто не был забыт. Дамир Исламов хәрби бирем үтәгәндә Украинада һәлак булды. Ул җитәкләгән экипаж каршы якның 4 танкын юкка чыгарган, әмма 5-нчесе аларга һөҗүм ясый. Безнең экипаж һәлак була. Для жителей города это тоже будет такое памятное место. Бу дивар шәһәр халкы өчен хәтер урыны булачак. Янәшәдә генә мәктәп, мәдәният институты урнашкан. Яшьләр геройга карап горурлык хисләре кичерер дип ышанып әйтә алам. Много молодежи, которые будут видеть наших героев и всегда ими гордиться. Хәзер танк училищесы Россия Дон Аллейсы федераль проекты белән берлектә Дамир Исламовның 2 бюстын да эшләтәчәк. Алар каһарманның туган ягында һәм училищеның Дон Аллейсына куелачак. Гөлназ Гыниятова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Татарстандагы беренче хәрби патриотик тәрбия үзәге ачылды. Ул авангард дип атала. Монда 10нчы сыйныф егетләре 5 көнлек хәрби җыен узачак. Мондый җыеннар республикада ел саен уздырыла, ә хәзер яңа үзәк ачылу белән шартлар тагын да уңайлана. Элек егетләрне мондый укуларга май аенда гына җыйсалар, хәзер ел дәвамында дәресләр уздыру мөмкинлеге бар. Бүген беренче сменага Казанның Адымнар һәм кадет мәктәпләреннән 160-тан артык укучы килде. Биредә алар беренчел хәрби әзерлек уза, ашыгыч ярдәм күрсәтергә, автомат сүтеп җыярга өйрәнә, ил тарихы белән таныша. Татарстанда тагын шундый 2 үзәк Чистай һәм Түбән Камада ачылачак. Әлеге җыен мәктәп программасындагы тормыш иминлеге нигезләре дәресе буенча алып барыла. Ел дәвамында бирегә 8 меңгә якын укучыны җәлеп итәргә ниятлиләр. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин уделяет какое колоссальное внимание развитию и укреплению вооруженных сил Российской Федерации, воспитанию подрастающего поколения. Россия президенты кораллы көчләрне ныгытуга, яшь буынны тәрбияләүгә, аларда ватанпәрвәрлек, илгә тугрылык хисен булдыруга зур игътибар бирә. Россия территориясе буенча иң зур ил санала. Биредә күп милләтләр яши. Шуңа күрә тарихыбыз да бай. По территории страна в мире, нас 145 миллионов. Наша страна многонациональная и многоконфессиональная. Сегодня предстоит очень серьезная задача подготовить себя к службе вооруженных сил Российской Федерации. Безнең алда зур бурыч тора. Егет кеше автомат сүтеп җыярга да, башка коралларны куллана белергә дә, кирәксә противогазын да кия алырга тиеш. Буларның барсына да шушы җыенда өйрәтәчәкбез. Разбирать, собирать его, уметь с него стрелять. Бүген Рөстәм Миңнеханов Татарстанның информатика укытучыларына яңа заманча ноутбуклар тапшырды. Тантана Лоиш районында эшләүче ICL компаниясендә узды. Биредә техника гына түгел, алар өчен программалар да җитештерелә. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы. Шул уңайдан апрель ахырына кадәр 12 мең укытучы яңа ноутбуклы булачак. Президент билгеләп үткәнчә, бүгенге көндә белем бирүнең сыйфаты цифрлаштыруның дәрәҗәсенә бәйле. Заманча техникага ия булган мөгаллимнәр белән Илдар Сафиуллин аралашты. Әлеге талантлы укытучыларның укучылары бердәм дәүләт имтиханын 100 баллга тапшырган, олимпиадларда җиңү яулаган. Татарстанның әнә шундый 10 мөгаллиме президент кулыннан ноутбук алды. Сегодняшнее качество образования без цифровизации, очень большая поддержка федерального центра, то, что мы сегодня имеем оптиковолокно во все школы. В этом году идет программа по качественному Wi-Fi. Ну и вот эти ноутбуки, они очень востребованы. Ну и самое главное, они изготовлены, произведены вот здесь, на нашем татарстанском предприятии. Данил Нәфихов Әлмәттә укыта, 15 еллык мөгаллимлек тәҗрибәсе бар. Хәзерге замана балаларын компьютер ярдәмендә белемгә җәлеп итү ансатрак ди. Бүгеннән укытуда яңа мөмкинлекләр барлыкка килә. Информатика һәм башка дәресләрдә дә IT технологияларсыз берничек тә булмый. Бәлекәй балалар менә алар фантазиялары берничек тә шикләнмәгән, теләсә нәрсә ясыйлар. Ләкин үсә төшкәч, инде булган инструментлары белән үз-үзләрен чикли башлыйлар. Информатизация, яңа санаклар булу,
ул менә шул шикләрне ала. Быел Татарстанда цифрлаштыру елы уңайыннан апрель айында ук 12 000 укытучы яңа ноутбукларга ие булачак. Бер җидедә булмаган шундый яхшы проект әйтергә кирәк. 2011 елдан алып хәзергә вакытта безнең мәктәпләргә 90 меңнән артык ноутбук куелган. Алар 5 ел сайын алышынып торалар, алмаштырылып торалар, яңарып торалар. Менә бүгенге көндә безнең 2013, 14, 16 елга хәтле булган ноутбуклар кемнеңдер калган, кемнеңдер эшләгән, яхшы эшләгән булгандыр инде. Аларны алыштыру бара. Алга таба яңадан инде дәвам ителәчәк. Информатика гына түгел, мәктәптәге башка дәресләр дә информатика, цифрлы технологиялар белән бәйле. Кыскасы, белем бирүнең сыйфаты шуннан тора. Ноутбукларны куллаудан башка уку процессын хәзер үз алдына да китереп булмый. 12 ел дәврендә ул ноутбуклар инде бик таушалдылар. Безнең мәктәптә инде шундый башка фәннәр белән дә интегрированный дәресләр бара, шуңа күрә безгә хәзерге моментта көчле ноутбуклар бик кирәк. Лаеш районындагы компьютерлар җитештерә торган цехта эш барышы белән бүген Рөстәм Миннеханов танышты. Ноутбуки, моноблоки, персональные компьютеры. Монда ноутбукның калыбын гына түгел, программасын да җитештерәләр. Windows программасы урынына үзебездәге Alt Linux системасы кулланыла. Бүгенге шикләү шартларында алмаш булу бик мөһим. Да, придется там какое-то время. Яңа программага ияләшергә туры киләчәк, ләкин ул зур кыенлык тудырмый, анда зур аерма юк. Шундый ук кушымта. Кулланучы компьютерда эшләгәндә ниндидер уңайсызлык сизәргә тиеш түгел. Компьютерлар һәм ноутбуклар менә шушында җыела. Әгәр дә кемдә кем техниклар робот ярдәмендә җыела дип уйлый икән, ялгышасыз. Игътибар итсәк, мондагы белгечләр махсус приборлар ярдәмендә диккать белән һәрбер детальне тикшереп, аны кул белән җыялар һәм менә шушы лента ярдәмендә аны күршедәге хезмәттәшенә җибәрәләр. 8 белгеч аша үтеп җыелганнан соң инде 10 минут эчендә бер компьютер менә шулай әзер дигән сүз. Монда инде берничә ел дәвамында чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыру юнәлешендә эшлиләр. Бүгенге шартларда кыенлыклары юк диләр. Киресенчә, 2 ай эчендә продукциягә ихтыяҗ 20% арткан. Импортозамещение, программное обеспечение. Компьютер программасын тәэмин итүче җиһазлар, башка кирәк яраклар барысы да үзебездә җитештерелә. Шикләүләр булса да, бүгенге шартлар безгә яңа үсеш мөмкинлеге бирер дип уйлыйм. Заманча компьютерлар ясау өчен талантлы белемле хезмәткәрләр кирәк. Монда IT белгечләр җитәрлек ди компания җитәкчелеге. Алар белән бүген Рөстәм Миннеханов күреште. Бирдә 2000 артык инженер хезмәт куя. Есть колоссальная конкуренция за специалистов. Хәзерге көндә белемле хезмәткәрләргә ихтыяҗ зур, төрле оешмалар аларны җәлеп итәргә тырыша, ләкин без белгечләрне саклап кала алдык. Алар өчен бөтен уңайлы шартлар булдырылган. Моннан китү теләге булырга тиеш түгел. Покидать компанию. Биредә мәгариф, медицина һәм сәнәгатьтәге төрле тармаклар өчен исәпләү техникалар ясыйлар. Узган ел 120 меңнән артык дәнә компьютер, ноутбук җитештергәннәр. Быел бу күрсәткечне 300 меңгә җиткергән ниятлиләр. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның үрдәк ите җитештерүче Кәүсәр предприятиесендә бер ай дигәндә каплар өчен пленка бәясе 400%-га кыйммәтләнгән. Үрдәк итеннән ризыкларның үз кыйммәте 10%-ка арткан. Шул ук вакытта БДБ илләрендә экспорт арта. Бу предприятие ай саен 300 тонна продукция чыгара. Республиканың башка предприятиеләре кебек үк биредә дә яңа вазгыятькә яраклашырга тырышалар. Ничек итеп, моны Алия Хәйретдинова күреп кайтты. Айнамында 300 тонна үрдәк ите эшләнмәләре җитештерелә, итнең 1000 тоннасы туңдырылган килеш саклана, тәүлегенә 6000 баш кыш чалына. Үрдәк итен җитештерүче предприятиедә дә бүген яңа эш шартларына җайлашып эшлиләр. Шикләүләр сәбәпле узган айда катнаш азык һәм каплар өчен пленка бәясе арта. Шул рәвешле үрдәк итенең дә үз кыйммәте 10%-ка күтәрелә. Каплар өчен пленканы Германия, Франция, Австриядән сатып алганнар, хәзер аны Россиянекенә алыштырырга уйлыйлар. К нам как на проект приезжали. Бу пленканы Россиядә дә җитештерүчеләр бар. Әле күптән түгел генә безгә килеп җиһазларда аны сынап карадылар. Менә без шул оешмага ышанып торабыз. Хәзерге вазгыятьтә алар да актив эшли башлады. Они уже полностью российские, полностью на российском сырье. Җитештерүчеләр үрдәк бәбкәләрен үзләре үстерәләр, ә менә ана кышларны Бөек Британиядан сатып алганнар. Черри Вэлли токымлы кара итле майсыз үрдәкләргә сорау зур. Гыйнварда ана кышларны чит илдән кайтартканнар әле. Ел ярымнан яңа партиясе кирәк булачак.
Была французская утка, немецкая утка. Элек француз, алман, венгер үрдәкләре бар иде. Хәзер безне тагын куркытмакчы булалар. Имеш үрдәкне чит илдән кайтартып булмаячак. Тик үзләре дә ашсыз калалар бит. Аларга да җитештерү процессын туктатырга ярамый. Токымга килгәндә без яңа эш алымнарын уйлап таптык. Әмма әлегә бу сер булып калсын. Мы уже придумали, как дальше себя вести, но я пока об этом говорить не буду. Яхшы яңалык та бар. БДБ илләрен үрдәк продукциясе белән тәэмин итү күләме 4 тапкырга арткан. Элек ай сайын экспортка 20 тонна ит эшләнмәләре китсә, хәзер атна сайын шул ук күләмне узаталар. Дания Мәулиева фарш ясаучы булып 5 ел эшли. Соң арада эш күләме артуын сизәбез ди. Сосискалар, колбасалар, сардылкалар, барлык булган төр колбасаларны эшлибез. Эшләребез бик әйбәт бара. Эш күләмебез дәген артты. Мин моңа бик шатланам. Чит ил чикләүләре тагын бер тармакка юл ачты ди җитештерүчеләр. Бу көннәрдә Кәүсәрдә эт һәм песиләр өчен ит эшләнмәләре җитештерә башлаганнар. Элек мондый азык чит илнеке була. Кышларның эш башлары кишер, аминокислоталар буларны барысында кушып, йорт хайваннарына азык ясыйлар. Әмма әлегә бу азыкны кибет киштәләрендә табып булмый, чөнки продукт сертификатлаштырыла. И даже в период, когда у нас не было санкций, были сухие корма. Чикләүләр булмаганда да күп кенә эт песи хуҗалары коры азыкка алмаш эзлейди. Монда сайлау мөмкинлеге бар. Үрдәк итеннән дә ясыйлар, атныкыннан да. Альтернатива должна быть всегда. Кәүсәрдә бүген 160 кеше эшли. Киләчәктә җитештерү цехларын киңәйтү планы бар. Димәк, яңа эш урыннары да барлыкка киләчәк. Лаеш районыннан Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда мәктәпкә йөрмичә өйдән торып кына белем алучы укучылар саны арта. Бу мәгариф һәм эчке эшләр министрлыкларында эшләүчеләрне борчуга сала. Гаиләдә укучы балаларның белем дәрәҗәсе чынлап та республикадагы белән чагыштырганда түбәнрәкме? Реальное время интернет газетасыннан укыбыз. Ураза белән Корбан гаетләренең кайчан үткәреләсе мәгълүм булды. Республика президенты шул хактагы указга кул куйган. Рамазан ае тәмамлануына Ураза бәйрәмен мөселманнар 2 май көнне билгеләп үтәчәк, ә Корбан гаете 9 июльдә башлана. Әлеге йоланы 3 көн дәвамында үтәргә мөмкин. Бүген дөньяда фашист концлагерләреннән тоткыннарны азат итү көне 1945 елның 11 апрелендә иң зур лагерларның берсе Германиядәге Бухенвальдта тотылган кешеләр баш күтәрә. Союздаш гаскәрләрнең якынлашуын белеп алгач, алар башта күзәтү манараларына үтеп керә, сакчыларны әсирлеккә төшерә, аннары концлагер белән җитәкчелекне үзләренә ала. Татарстанда хәзер концлагерда булган 116 кеше яши. Киләсе сюжетыбыз үлем тырнагыннан котыла алган шәхес турында. Яршалыда яшәүче Борис Кудряшов концлагерда дөньяга килә. Аның язмышы ачлык, курку һәм билгесезлек аша үткән. Авыр хатирәләрен ул хәбәрчебезгә сөйләде. Издеваться иткәннәр аларны сорап тормаганнар. Шушы кытышкы шартларда 1943 елда 2 яшь йөрәк очраша. Борис Кудряшовның әтисе белән әнисе. 1944 елда фашист лагерендә ул дөньяга килә. Тугач та балаларны әниләреннән аерганнар. Алар үз нарасыен атнага бер генә күрә алган ди Борис Кудряшов. Менә мине донорга уже списокка донорга язылган булган туган балалар. Донор аласы булганнар менә кан инде. Маманы газовый камерага списокта торган. Әнием фашист лагерендәге тормышның һәр көне тәмугка тиң дип әйтә ди Борис Кудряшов. Атнасына берничә мәртәбә генә ипигә охшаган бер кисәк ризык биргәннәр. Аны әнисе кичләрен күкрәк сөтенә манып ашый торган була. Хатын-кызларны лагердә эшләтеп тә, кимсетеп тә тилмерткәннәр. Мужикларны тоже расстреляли, камерага сували, неге тыкканнар, распилили, все что угодно делали. 45 елның апрелендә Кудряшовлар гаиләсе туган ягына кайта. Соңыннан аларның тагын 6 баласы туа. Тоткынлыктагы кыерсытулардан соң әтиләренең сәламәтлеге нык какшый. 1965 елда ул вафат була. Әниләре 2011 елга кадәр яшәгән. Героебызның кулында туганнары һәм әнисе белән төшкән соңгы фотосы. Сестра 45 елга, Иван 48 елга. Борис Кудряшовның гаиләсе зур, хатыны белән 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр, 5 оныгы һәм 2 оныкчыгы бар. Хәзерге балалар, чтобы этот сугыш ниләрен
Күрергә язмасын бала, күрмәсеннәр алар, конечно. Алар бу дөньяны онытырга тиеш түгел, алар тотарга тиеш. Менә ул америкалар постоянно мозги долбый. Менә яшьләр күбенчә аларга ышаналар. Ник кирәк ул? Дөрес түгел ул. Бүгенге катлаулы вазгыятьтән онытылып торыр өчен Борис Кудряшов рәсем ясый. Өйләре картина галереясенә охшаган. Иң яраткан эшләре әнисе белән әтисе портретлары. Үзләре үлем тырнагында булып та аңа тормыш биргән кешеләр. Бу дөньяга рәхәт булсын инде Тамара Аркадьевна. Рәхәт, тыныч булсын инде. Иң куркыныч елларны үз башыннан кичергән Борис Кудряшов бар кешегә дә тыныч тормыш һәм сугыш дәһшәтенең бер кайчанда кабатланмавын тели. Яршалыдан Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Сез дүшәмбе хәбәрләре белән таныштыгыз. Безнең тапшыруларны телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм Рутубтан да табып карый аласыз. Бу көннәрдә Казанда Йолдызлык фестивале тәмамлана. Бүген суперфиналда конферанс хореография буенча катнашучылар чыгыш ясады. Әйдәгез шул матур мизгелләрне карыйк. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Выбери свой автомобиль в Транстехсервис. Весь склад из 10 тысяч автомобилей только на tts.ru. Доверьте зрение опытным врачам. Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз». Запись по телефону 202-202-8. Татар эстрадасының зауқлы популяр үзенчәлекле тавышлы җырчысы Марселия үзенең ижатташ дуслары белән сезнең район авылларда дәртле моңлы җырлар, кызыклы юмор, сезнең күңелләргә күтәренке кәеф эстәр. Килми калма, шәп булачак. Тиз һәм куркынычсыз фатир сатып алырга телисез икән, Жилио Групп компаниясына мөрәҗәгать итегез. Татарстанның энергетика һәм энергоресурс нәтиҗәлелеге халыкара форумы, бой эшлекле программа, тармак күргәзмәсе 19 апрельдән 21-на кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә. Приятно меньше платить в находке. Средство чистящее Санфор 59 рублей. Салфетки дезинфицирующие 89. Порошок Биолан 9 килограмм 789. Цены действительны 18 апреля 2022 года. Подробности у продавцов. Хәзер яңа кием алырга кулай вакыт түгел. Язгы матур көннәргә өс киемнәреңне чистартып куй. Профимастер ателье һәм химчисткалар ширкәтләре пуховикларны 799, пәлтәләрне 899 сумнан чистарта. Иске бәяләр буенча эшли. Гарантия 297 17 74. Квартира в Светлой долине с ипотекой 0,1%. За 30 лет переплата всего 91 тысяча рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Сезнең размерлар буенча кухня гарнитуры яки шкаф купе. Данил Мастер сезнең һәр теләгегезне исәпкә алачак. Апрель азагына кадәр үлчәргә килү бушлай. 260-766 телефоны буенча язылыгыз. Җөмһүриятебездә антициклон йогынтысында җылы һава торышы саклана. Якты кояш җирне җылыта, явым-төшемнәр көтелми. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Бавлазагы Әлмәтә аязучан болытлы һава 14 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемсез температура 13 градус. Төньякта Актаныш, Шәгырҗи, Мензелеевскида кояшлы 14 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатышта Парша Кукмара Болдашта аяз көн җылылык 12 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай Шүпрәлдә кояшлы 15 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадышта аязучан болытлы һава 14 градус җылы. Сезнең өчен әнә бер мәгълүмат.
Доктор Осфизра шилтердің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Татарстан Республикасының техник инвентаризация бюросы акционерлык җәмгыяте үзенең 95 еллыгы уңайыннан бик зур бүләк уйнату оештыра. Бу елның 1 апрелиннан алып 19 майына кадәр БТИ хезмәтеннән файдаланган һәр кеше бүләк уйнатуда катнаша ала. Бүләк уйнату 2022 елның 1 апрелиннан 19 майына кадәр оештырыла. Мәркәзебез Казанда кояшлы көн, явым-төшемсез температура көндез 13 градуска кадәр җылыта. Җил көнбатыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулай да исән-имин булыгыз.